Сиңа диеп хатлар язамын да, йылы-йылы йыртып атамын. Булды җитте иртәгәдән яңа дәфтәр битен ачамын. Ул дәфтәрдә булмас синең исем, сиңа диеп язган шигырьләр. Йөрәк белән акыл көрәшкәндә, мине бәлки юләр диярләр. Акылым онытаны дип әйтсә, йөрәк кирәкми дип пышылдый. Нигә икән, нигә өзелеп сөйгән ярны бик тиз генә онытып булмый. Меңнәр арасыннан нигә күзләр таныш буйсын эзли тилереп. Нигә һаман йөрәк ярсып тибә, бары бер күрергә тилмереп. Узды бер көн, бер ел узды, ә мин артка карамыйча атладым. Сиңа диеп хатлар язмыйм хәзер. Мин яңадан яши башладым.